Лицейда үткәрелгән игелеккә бер адым хәйрия ярминкәсендә быел 52 мең сум акча җыелды. Укучыларның әниләре, әбиләре дә ярминкә буласын белеп, иртән үк торып эшпошмаклар, коймаклар, башка төр камыр ризыклары пешереп җибәргәннәр. Ежегодно в декаду инвалидов в Муслимском лицее проходит большая благотворительная ярмарка. Дети, ученики, учителя и родители приносят свои произведения искусства, приносят вкусные вещи, выпечки, которые на ярмарке продаются. Собранные средства после передаются детям-инвалидам, которые обучаются в Муслимском лицее. Иң мөһиме бу чарадан бер генә укучы да читтә калмаган. Җыелган акчага лицейда белем алучы сәламәтлекләре шикле балаларга адреслы ярдәм күрсәтү, инвалид балалар тәрбияләүче хезмәткәрләргә ярдәм итү күздә тотыла. Хәйрия ярминкәсе кысаларында инде балаларда сәламәтлекләре шикләнгән балаларга карата игътибар, ихтирам тәрбияләргә тырышабыз. Һәм инде өлкәннәр дә, кичкенәләр дә без мондый балаларга, мондый кешеләргә карата игътибарлы, ихтирамлы булсак. Гимназиядә дә хәйрия ярминкәләре киң масштабта узды. Әлеге чара 3 көн дәвам итте. Ярминкә йөрәк җылыбызны мулдан өләшик дигән шигар астында үтте. Укучыларның үзләренең шушы ярминкәдә өлешләрендә көтәсе килә, һәр кешенең үзенең алып килгән үзенең әйберсен сатып өлешен кертер өчен инде алар шуңа кызыгалар. Шуңа инде без инде графиклар бүлдек, һәрбер кеше дә шушы рольне үзе эшләп карасын өчен һәм инде bir көндә безнең инде балалар ишле булгач продукциялар бик күп, әти-әниләр дә актив катнашалар, ярдәмгә әти-әниләр дә киләләр. Безнең һәр елда шундый ярмаркалар була. Без анда инвалидлар өчен акча җыябыз. Мин әни белән үзем вафля пешердем. Һәм аларны бик күп алдылар. Хәйрия ярминкәләре балаларда шәфкатьлелек, мәрхәмәтлек кебек сыйфатларны тәрбияли. Укучыларның бердәм булуы да сөендерә. Кулдан ясалган сувенирлар, тәмтумнар һәм башка эксклюзив әйберләрне укучылар гына түгел, укытучылар да бик теләп сатып алды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.